Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Сезнең рөхсәт белән мин яшьлек таушы тапшыруның чыгарылышын башланды дип игълан итәм. Һәм бүгенге кичәдә алып баручы ролендә мин рыцарь Мөнир Мирахмаев. Без бүген батырлык, кыюлык, героизм турында сөйләшербез. Башлыйбыз. Рөстәм Гомәров уйлавынча, 5тән артык бала үстергән әни герой статусына лаек. Безнең заманда кемнеңдер геройлыгы, кыюлыгы белән сокланырлык кешеләр бик аз, ди Руслан. Үзенә килгәндә, бала чагында ул судан 4 песи баласын коткарган. Үзенә төрле бер героизм. Руслан өчен 1320 номерына тавыш 004 кодын язып җибәрегез. Ә хәзер бергәләп аның клибын карыйбыз. Yürek erenip yana, yüzden yeşiller tama. Gömür uza yeşillik diz bara. Turan teke yarada, basmaları koyda. Toşkın sular iki orada. Turan teke yarada, basmaları koyda. Toşkın sular iki orada. Oralarda yürek, güreşebiz sirek. Şuna büyük eminim küngelen. Etsin mine, canı kayımı nige. Sinsiz üteminim gömürüm. Etsin mine, canı kayımı nige. Sinsiz üteminim gömürüm. Yaşlıktaki yolgış, olup gilenir sağış. Yazmışlarının kilimi sorgaysı. Gömür yolu kıska, ütmesin ulu buşka. Ukenirge Xuday yazmasın. Gömür yolu kıska, ütmesin ulu buşka. Ukenirge Xuday yazmasın. Durmuş tüpsüz dingiz, nige yüzemsinesiz, nige yana benim yüreğim. Suyuk hislerimini, mutlu yüreğimini, geri korkma sina biremem. Suyuk hislerimini, mutlu yüreğimini, geri korkma sina biremem. Geri korkma sina biremem. Безнең милли президентыбыз Эльмира Сабитова геройлык,
ул кеше гомерен саклау, яңа бәхет бүләк итүдә. Аның өчен геройлар ул хирурглар һәм ятим балаларны алып үстергән әниләр. Хирурглар кешеләрне үлем тырнагыннан алып калалар. Ятим балаларны тәрбияләүгә алган әниләр сабыйга бәхет, яңа тормышка ышаныч бүләк итә. Безнең яшь җырчыбыз үзе дә киләчәктә ятим балаларга ничек тә булса ярдәм итәргә тели. Эльвира өчен 1320 номерына тавыш дип башланган 001 кодын язып SMS юллыйбыз. Сезнең бер SMS хәбәрегез 10 балл булып санала. Ашыгыз! Эх, хирург булып киенергә булган икән. Тормыш бит ул төсле, чүпрәк кебек, бершә аклы, бершә каралы. Кайберләре сызлаулардан тора, шатлык төслесе дә бар әле. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Тормыш үзе төсле күләмәктәге, зәңгәр җепле хыял кушкалый. Сары сагышлардан кесе ясый, үзе шуны кайчак ерткалый. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Күрен төсле бер шылулар керә, җанны ярсу кызыл утала. Тормыш булмый апак төстә генә, төсләре дә бик яшь бутала. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәрбере. Тормыш төсләренең һәрбере. Үткән атадагы премьераның геройлары Рафил һәм Эльмира бу юлы төрле җаваплар бирделәр. Рафил уйлавынча, героизм ул кемне дә булса бәладән коткару.
авыр минутларда ярдәм кулы сузу. Эльмира өчен геройлар ул безне саклаган, безгә барлык гомерен тапшырган әти-әниләребез. Ләкин шулай ук алар икәү бергә Бөек Ватан сугышы геройларын аерып үттеләр. Нәрсә диергә инде? Пар килгәннәр. Безнең дуэт өчен 1320 номерына тавыш дип башланган 007 кодын язып SMS хәбәрләр җибәрегез. Kullarında yeşil alma, niye üzdün yeşilin? Gözlerini yeşirsen de süyesin bit yeşirin. Kullarında sarı olma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan üzüne. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Kollarında olsun olma, bit uçlarını ollanğan, bit uçunдағы olsuluq düşe olsu olmadan. Kollarında kızıl alma, bit uçların kızargan, kızarganın, uyalganın, yaratan min kızlarının. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Oh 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 oh. Sıvı olma, Kullarında yeşil alma, niye üzdün yeşilin? Gözlerini yeşirsen de süyesin bit yeşirin. Kullarında sarı alma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan üzüne. sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma, kilip düşersin eli. Kilip düşersin eli. Безнең гүзәл башкаручыбыз Рузилә Бикә уе буенча геройлык үз сүзеңдә тору, үзеңә ышану, курыкмау. Яшьҗырчыбыз өчен безнең заман герое Рәсәйебезнең президенты Владимир Владимирович Путин. Рузилә Бикә, амин. Кем өчен мин монда көйне бастым? Рузилә Бикә өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 003 кодын язып җибәрегез.
Ниясы Фюрин үшін героидың кішілерге бушқа яхшылық қылу файда итүдә. Ул МЧС һәм МВД хезмәткәрләрендә эшләүче кешеләр белән горурлана. Шулай Татарстанның президенты Рөстәм Миңнехановны заман герое дип саный. Ниязга тавыш бирү өчен 1320 номерына тавыш 008 дип SMS хәбәрләр языгыз. Таң атуға кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Күндез бәпкәләр көтүе, казар ышанып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Күндез бәпкәләр көтүе, казар ышанып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Пешен шабып, уттан кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Пешен шабып, уттан кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авылга кайтып бер сихат алып киләле, сихри мизгелләрнең ямен матурлыгын күрәле. Син дә авылга кайтып бер сихат алып киләле, сихри мизгелләрнең ямен матурлыгын күрәле. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Кадерле дуслар, сезнең тавыш бирүгез ярдәмендә 3нче урынны яулаган башкаручыны каршы алыгыз. Киләсе резидентыбыз Дамир Зиннәтуллин. Аның уйлавынча, героизм ул иртән торып, кая булса да бару. Тиешле урынга барып җитсә, үзен геройдан ким санамый. Ул вакытында уянып, тиешле урынга барып җитсә, үзен геройдан ким санамый. Хәзерге вакытта герой башка кешеләр фикеренә карамыйча, үз фикере белән яши белүче кеше, ди безнең Дамир. Үз фикерле герой Дамир өчен 1320 номерына тавыш 006 кодын язып, тавыш бирә ала.
başın ötüp ala Kirfiklerin şımkara Bir güne sözde şüğünde Yüreğime utsala Şulu bir sözün Ütemine müzekker Bu yıl zifayızın şive Kirfiklerin birekte Şulu bir sözün Ütemine müzekker Bu yıl zifayızın şive Kirfiklerin birekte Bir qarasam ut yağasın şımqara küzün bilen Jir şarın eylendirsem de sinden başqanı görmem Şulu bir sözün Ütemine müzekker Bu yıl zifayızın şive Kirfiklerin birekte Şulu bir sözün Ütemine müzekker Bu yıl zifayızın şive Kirfiklerin birekte Minim yürek bir tibede bir topay Uzun kirfik kara gözün bir de isimden çıkmay Şulu bir sözün Ütemine müzekker Bu yıl zifayızın şive Kirfiklerin birekte Şulu bir sözün Ütemine müzekker Bu yıl zifayızın şive Kirfiklerin birekte Bu yıl zifayızın şive Kirfiklerin birekte Kirfiklerin birekte Dostlar, ikinci orun alkışlar. Aydar Muhammed Galiyev için şahsen Büyük Vatan Soğuşunda bizning tinch ko'k yuzi için soğuşkan abi babaylarımız gana giroylar statusuna layık. Alar o'z g'umrlarini qizg'anmisha, el tinchligi için so'uşkanlar, ham ko'pisi vafot bo'lganlar. Alarning batırlığı kuch bire yaş boshqaruvchiga, g'ururlik kesin uyadi. Siz Aydar bilan rizo bo'lsangiz, 1320 nomerine tavuş 002 kodun yazıp SMS'lar yollayız. Sinne kar bir tügüdey ışasın kanatlanır Bu mizgil 100 yılga birde durmaydır kabatlanır İkev güne biz dünyada ike vakar işinde Ya vakar bizni yaklar bizni aklar işinde Şıksa şıgar nişlese de yüreğimiz işinde Min yarattım el demek Mehabbet üstüşünü de Mehabbeti bizning eyde Suretin yasıp karga Nişlesen de Kilişe aşıklarga İkev güne biz dünyada İke vakar işini de Ya vakar bizni yaklar Bizni aklar işini de Şıksa şıgar nişlese de Yüreğimiz işini de Min yarattım el demek Mehabbet üstüşünü de
Күңелләргә, япь-яшь хисләргә йөрәк генә шыдармы? Әллә инде күкрәгемнән йөрәк очып чыгармы? Икәү генә без дөньяда, икәү аклар эчендә. Ява аклар безне яклар, безне аклар эчендә. Чыкса чыгар нишләсә дә, йөрәгемез эчендә. Мин яратам әле димәк, мәхәббәт үз көчендә. Икәү генә без дөньяда, икәү аклар эчендә. Ява аклар безне яклар, безне аклар эчендә. Ява аклар безне яклар, безне аклар эчендә. Ява аклар безне яклар, безне аклар эчендә. Тапшырыбызның абсолют лидеры, сез сайлаган башкаручы. Каршы алыгыз, беренчелекне яулаган башкаручы. Тапшырыбызның соңгы атналарда лидерлар арасында булган Альберт Эшмиев героизм кешеләргә ярдәм итүдә һәм безнең катлаулы заманада кешелекле булып калуда ди. Безнең резидент янәдән күп сүзле булмады. Күп сөйләгәнче эшләп күрсәт диләр. Альберт өчен 1320 номерына тавыш дип башланган 005 кодын җибәрегез. Мин дә күп сүз сөйләп тормыйм. Альбертның видеосын тәкъдим итәм. Yazgı kıyaş Tangı birmi bugün Her minut sayın Ağırda yüreğim Demek karşı al Min şakıdım işigine Kabul edip al Min tugul gadi bülekine Min məxəbət Şaqın işəginə Bunlar biz gülbirgə Kırtsan күңеліңə Min məxəbət Dəşəm yürəginə Ən qorıqsan əgər İriklikə jibər Min məxəbət Kuşlar tavışı işitile bugün Sizəsin mi hiskə tula kükrəgin Demək qarşı al min şaqıdım işəginə Kabul etib al min tugul qadi büləkənə Min məxəbət Şaqın işəginə Bulur biz gülbirgə Kırtsan күңеліңə Min məxəbət Dəşəm yürəginə Ən qorıqsan əgər İriklikə jibər Min məxəbət Şaqın işəginə Bulur biz gülbirgə Kırtsan күңеліңə Min məxəbət Dəşəm yürəginə Ən qorıqsan əgər İriklikə jibər Min məxəbət Dəşəb yürəginə Min məxəbət Ən qorıqsan əgər İriklikə jibər Min məxəbət Dəşəb yürəginə Şaqın işəginə Min məxəbət Dəşəm yürəginə Ən qorıqsan əgər İriklikə jibər Min məxəbət Şaqın işəginə Bulur biz gülbirgə Kırtsan күңеліңə Min məxəbət Dəşəm yürəginə Ən qorıqsan əgər İriklikə jibər Min məxəbət Şaqın işəginə Bulur biz gülbirgə Kırtsan күңеліңə Min məxəbət
Ә хәзер бергәләп премьераны каршы алыгыз. Яңа резидент күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына табыш 009 коды белән SMS-лар юлларга онытмагыз. Рәхим итегез. Şişe katkaş balan Kümülge şikilge yalan Ak şişe katkaş balan Kümülge şikilge yalan Yeşirek yeştimeyiz gençler Mine siganem kile dese Yeşirek yeştimeyiz gençler Mine siganem kile dese Ayıp gelindi sağındım ben seni Alıp gelmeyin atağın Sandıgaş tavuşların Alıp gelmeyin atağın Sandıgaş tavuşların Məxəbətinin safını jilərgə xasın Alıb kilmeyin atağın Məxəbətinin safını jilərgə xasın Alıb kilmeyin atağın Gil, gil, gil Gilirkəm kilini də Gil, gil, gil Gilirkəm kilini də Gilirkəm kilini də Yılmayıb kilini sağındım Gelirken gelindi yılmayıp gelindi sandım Sağındım bağırım seni Sağındım bağırım seni Бүгінгі шулар. Яратқан башқарушыларыгыз үшін біздің ВКонтакте официаль түркіміміздегі яшьлек тавышы деген махсус бүлеккә кіріп, тавыш бире аласыз. Әмин Мөнир Рахмаев батырлык эшләргә ашыгам. Сау булыгыз. Герой! Кемгә кирәк герой? Батырлык эшли алам, герой, герой! Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.